Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән мактауларыбыз, хәмд-сәналарыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Менә кабат сезнең белән очраштык, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгалә шушы очрашуларыбызны, белем алуларыбызны дәвамлы кылса иде. Былтыр инде дәресләрне тәмамлаган вакытта без сезнең белән 29 хадистә калган идек. Имам Ән-Нәвәвинең рахимахуллаһ 40 хадис китабыннан дәрес алуны дәвам итәбез. Бүген инде 30 хадисны узачакбыз иншалла. 30 хадис. Бу хадис Ислам динендәге фарызлар, харамнар, аннары соң чик, чикләүләр хакында һәм дүртенчесе Аллаһ Тәгалә дәшмичә калган, әйтмичә калдырган әйберләр хакында була. Дүрт әйбер. Менә монда ислам динендә кирәкле булган әйберләр җыелган. Дүрт әйбер. Беренчесе фарыз, икенчесе харам. Ислам дине шулай бит инде, әйме Аллаһ Тәгалә әмер итә, нәрсәләрдәндер тыя. Һәм Аллаһ Тәгалә чикләр куйган, чикләүләр куйган. Граница. Һәм дүртенчесе әйтмичә калдырган әйберләр бар. Фарыз э, турында да әйтмәгән бүтән анда, тагын өстәмә рәвештә харам әйберләрне дә бүтән әйтмәгән. Чикләр турында да бүтән әйтмәгән. Ягъни әйтмичә калдырган. Нәрсә өчен ди? Бу хадисның ахырында рахмәтен лакум гайра нисиян ди. Сезгә үзенең рәхмәте белән ди әйтмичә калдырды ди. Рәхмәтле булганга күрә. Онытып түгел ди. Аллаһ Тәгалә онытамы юкмы? Аллаһ Тәгалә онытмый. Үзенең рәхмәте белән ди, кайбер нәрсәләрне безгә әйтмәгән. Аларны, ди, эзләмәгез, ди. Әйтмәгәннәрне эзләмәгез, ди, төпченмәгез, ди Аллаһ Тәгалә. Мин баштан әйтеп уздым инде бу хадиснең эчтәлеген, дүрт нәрсә хакында сүз барачак монда. Башлыйбыз хадисне. Бу хадиснең тексты бар дип уйлыйм инде сездә бит? Барыбызда да бар. 30 хадис. Э, монда җәмәгать бу хадиснең исеме Хукукуллаһи Тәгалә дип атала. Аллаһ Тәгаләнең хаклары. Аллаһ Тәгаләнең хакы. Менә без барыбыз да беләбез. Э, Аллаһ Тәгаләнең хакы бар. Иң зур хак. Әйе, иң зур хак. Әти-әни хакы булган кебек, тагын нинди хаклар бар? Күрше хакы бармы? Бар. Әйе, күрше хакы Алла хакы, әйе бит. Туганнар хакы бар, балалар хакы бар, хатын хакы бар, мөселманнар хакы бар, хайваннарның да хаклары бар. Хәтта бөҗәкләрнең дә хаклары бар. Бөҗәк, э, кошлар, бөтен э, Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне шушы дин эчендә урнаштырган. Монда иң зур хаклар турында сүз бара. Бу хадисне җәмәгать э, риваять кылучы кеше Әбу Сәгъләбә. Әбу Сәгъләбә әл-Хушани радияллаһу анһу бу э, сәхабәнең бу исеме түгел. Бу исеме түгел, бу нәрсә? Бу куния дип атала, прозвище, әй бит. Мәсәлән, нинди сахабәләрне беләбез шушындый прозвище белән? Әбу Хурайра мәсәлән, Әбу Хурайраны бик яхшы беләбез инде, әй бит. Әбу Хурайраны беләбез. Әбу Бәкерне беләбезме? Әйе, менә без гел шушы халык э, телендә инде ул Әбу Бәкер, Әбу Хурайра, менә тагын берсе Әбу Сәгаләбә. Ләкин без Әбу Бәкер диябез дә, э, әгәр дә бер кешедән хәл сорасак, Әбу Бәкернең исеме ничек дип гаҗәпләнер иде, ничек ул аның исеме түгелмени дип, әйме? Ә бит инде аның исеме ул түгел, шулай бит. Әбу Бәкернең исеме ничек була? Кем әйтә? Абдулла. Абдулла ибн Осман, әле онытмагансыз икән. Әбу Хурайраның исеме. Әбу Хурайраның исеме Абдуррахман. Абдуррахман ибн Сахр. Әбу Сәгъләбә ул шулай ук моның кушаматы. Әл-Хушани ул инде кабиләгә карый. Аның яшәгән кабиләсенә карый Хушани. Исеме Җурсум ибн Нәшир. Җурсум ибн Нәшир. Ләкин бу исемне исеме хакында да тарихчылар, хәдисчеләр төрле каршылыклы фикердә. Җурсуммы ул, әллә Җурхуммы? Нәширме, нәшипме? Һәм әле тагын вариантлар бар. Шуның өчен, ләкин бу инде Имам Ән-Нәвәви китерә Җурсум ибн Нәшир дигән исемне. Димәк, аның исеме Җурсум ибн Нәшир. Ләкин халык телендә ул, ул мәшһүр ничек? Әбу Сәгъләбә. Әбу Сәгъләбә ди. Әбу Сәгъләбә турында ул бик бик мәшһүр сәхабә. Әлбәттә, алар барысы да кадерлеләр Аллаһ Тәгалә каршысында. Ләкин Әбу Сәгъләбә ул сәҗдәдә вакытта вафат булган. Сәҗдәдә вакытта вафат булган сәхабә. Болай дип әйтә торган булган, дога кыла торган булган, мине Аллаһ Тәгалә ди тыным кысылмаган хәлдә, шулай дип әйтә ул, тыным кысылмаган хәлдә җанымны алуын өмет итәм дигән. Җанымны алган вакытта, кеше бит инде теге җан биргән вакытта тартыша бит инде, әйме? Анарга авыр бит инде. Атала шуны сәкәратул мәүт дип, үлемнең исереклеге дигән нәрсә бар, үлем исереклеге. Менә шул вакытта кеше инде авыр халәттә була. Аның җаны бугазына җитә бит инде, тартыша. Менә шушы вакытта мин ди Аллаһ Тәгаләдән өмет итәм ди, минем тыным кысылмаган хәлдә җанымны алыр дип әйтеп өмет итәм дигән. Һәм ул чыннан да шушылай вафат була. Аның кызы була, кызы бер вакытны уянып китә дә, уянып, ни, ни өчен уянып китә, куркып уянып китә, әтисе үлгән икән. Әтисе үлгән. Уянып китә дә, әнисеннән сорый, әтием кая дип. Шундый төш була инде. Әнисе әйтә, әтиең ул ди, намазда ди, үзенең намазлыгында намаз укый. Ягъни төнге намаз инде. Барып карыйлар, сәҗдәдә. Дәшә әтисенә инде, дәшми. Хәрәкәтләндерәләр дә, авып китә. Сәҗдәдә вакытта Аллаһ субханаһу ва тааля шушылай иттереп, шушы хөрмәтле сахабәнең җанын ала. Бу бит инде яхшы үлем. Бу бөтен кешегә дә тәтеми. Бөтен кешегә дә килә торган әйбер түгел, шул бәхет. Аллаһ Тәгаләгә иң якын вакыт нинди? Сәҗдәдә вакыт. Пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейһи вәсәләм. Аллаһ Тәгаләгә иң якын вакыт сәҗдә диде. Шушы вакытта догаларыгызны күбәйтегез ди. Ягъни дога кылыгыз ди сәҗдәдә вакытта. Сәҗдәдә вакытта дога кылырга кирәк. Һәм инде Аллаһ Тәгаләгә шушылай якын вакытта ул Аллаһ Тәгаләнең хозурына күчә. Һәм инде аның кылган догасы да, ягъни буылмаган хәлдә рәхәт килеш, сәҗдәдә вакытта китеп бара. Бу хәдисне менә шушы сәхабә тапшыра. Ган Әби Сәгъләбәтә радыяллаһу анһу Җурсум ибн Нәшир ган Расулиллаһи саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһ илчесеннән. Аллаһ илчесе әйткән. Инна Аллаһ Тәгалә фарада фараида фәлә тудаййигуһа ди дип әйткән. Мин тәрҗемә итеп барам. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә фарыз итте фарызларны ди һәм шушы фарызларны әрәм итеп югалтмагыз. Шушы фарызларны үтәгез, югалтмагыз ди. Фәлә тудаййигуһа. Вә хәддә худудан фәлә тәгътәдуһа. Сезгә чикне сызды ди. Чикләрне сызды. Шушы чикне үтмәгез, дип әйтте, ди. Фәлә тәгътәдүһә. Менә әгәр дә, мәсәлән, дәфтәрне алсак та, дәфтәрнең кырыенда да нәрсә бар? Поля бараймы? Сызык, аннан чыгарга түгел. Моның турында инде соңрак. Бу икенче әйбер. Димәк, Аллаһ Тәгалә фарыз итте ди сезгә ди, фарызларны ди. Фарыз Аллаһ Тәгалә әмер иткән әйберләргә фарыз дип әйтелә, шулай бит? Шушы фарызларны югалта күрмәгез, дип әйтә. Һәм ди чикләрне сызды, чикләрне, менә шушы чиктән узмагыз дип әйтте ди. Дәвам итеп әйтә: "Ва харрама әшьяа фәлә тәнтәһикуһа". Сезгә харам әйберләрне ясады ди, әйберләр. Харам әйберләр бар ди. Анда әйтмәгән харам ризыклар бар ди, ашый торган, эчә торган дип. Әйберләрне ди. Димәк, ашый торган, эчә торган әйберләр генә харам түгел, башка әйберләр дә харам була ала бит. Мәсәлән, харам тыңлап буламы? Әйе. Харам сөйләп буламы? Була. Харам җиргә барып буламы? Аяк белән. Кул белән дә булаймы? Харамга карап буламы? Карап була. Менә. Харрама әшьяә ди. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вәсәлләм, әйберләр, кай, кайбер әйберләрне, бөтенесен дими, әшьяә, кайбер әйберләрне харам кылды ди. Харам дигән сүз тыйды Аллаһ Тәгалә, тыйды, бетте, все. Син инде нәрсә эшләргә тиеш? Анардан тыелырга тиеш һәм ник харам дип сорарга тиешлеме, юкмы? Юк. Ник харам дип кайвакытта хәтта мөселманнар да сорыйлар. Намаз укучы кешеләр дә ник харам икән дип. Мөселман кеше чөнки белә, харам әйбер ул файдалы әйбер түгел. Хәтта сине кызыктырса да, мин бер мисал китергән идем. Урманга гөмбәгә бара торган кешеләр белергә тиешләр бит инде кайсы гөмбәне ашарга яраклы икәнлеген, әйме? Ләкин нәк ашарга ярамый торганнары матуррак була, шулай бит? Шулай килешәсезме, юкмы? Килешәбез. Ашарга ярамый торганнары кызыгып җыеп кайтасың шуны. Һәм аны кайталар да белә торган кешеләр шундук түгәләр, моны ашарга ярамый дип. Мәсәлән, шулар арасында чебен гөмбәсе бик матур инде, бит. Ашасаң үләсең инде. Агулы гөмбә. Ә ашарга яраклысы, алай ук бик матур булмаса да, димәк, ул сиңа файдалы, кирәкле әйбер. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә, әгәр сезне кызыктырса, әйтмәгән, сезне кызыктыра торган булса, аны эшләгез, сезне кызыктырмаса, аны эшләмәгез димәгән. Шулай бит. Һәм дүртенчесе. Ва сәкәтә ан әшияә рахмәтән ләкум гайра нисиян. Һәм кайбер әйберләрне ди, әйтмичә калдырды ди. Да, хадистә инде дәшмәде дип килә, дәшмичә калдырды. Сезгә рәхмәтле булганга күрә ди, кайбер әйберләрне бөтенләй әйтмәде. Һәм сез ди, аны ди, эзләмәгез ди. Андый әйберләрне эзләмәгез. Ягъни харам әйберләрне эзләмәгез. Харам түгел микән, юк микән дип эзләмәгез ди. Гайра нисиян фәлә табхасу анха. Ул әйберләрне дәшмәгәннәрне эзләмәгез, төпченмәгез. Бу хадис хәсән. Язып куегыз, хадисун хәсән. Бу хадис хәсән, ягъни сахих ук булмаса да, хәсән хадисне нишлибез без, җәмәгать? Кабул итәбез, чөнки хадис хәсән. Хәсән яхшы дигән сүз. Раваху Даракутни, бу хадисне Әд-Даракутни риваять кыла, ва гайруху һәм башкалар да. Имам Даракутни яза аласыздыр инде, бит. Имам Даракутни. Дара имам Даракутни риваять кыла шушы хадисне. Хәзер инде җәмәгать нәрсәгә күчәбез? Моның инде хәзер бит аңлатмалары кирәк инде. Аллаһ Тәгалә фарыз кылган әйберләрне беләбез, шулай бит? Нәрсәләрне Аллаһ Тәгалә безгә фарыз кылган? Мәсәлән, биш вакыт намаз фарыз, әй бит? Биш вакыт намаз фарыз. Рамазан аенда ураза фарыз. Зәкәт фарыз. Хаҗ фарыз. Фарыз дигән сүз, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә синең өстеңә йөкләгән дигән сүз. Менә хәзер без санадык. Биш вакыт намаз, ураза, зәкят, хаҗ. Беттеме шул фарызлар шуның белән? Бетмәде. Ул бит әле җәмәгать, менә без хәзер санадык ислам диненең нигезен. Менә хәзер нигез. Ислам дине, пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, ислам дине дигән биш баганага корылды дигән. Менә без аны төшенергә тиешлебез. Ислам дине ул биш багана димәде. Шулай бит? Ислам дине ди, буния, бина кылынды. Менә хәзер карагыз. Ислам дине, ислам дине. Ислам дине тора шушы биш багана өстендә. Шәһадәт әйтәбез. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Бу бер багана. Әйтик, уртадагы багана, самый главный, иң мөһиме бит. Шуның белән ислам динен кабул итәбез. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Аллаһыдан башка гыйбадәт кылырга яраклы илаһ юк. Мухаммад пигамбәр Аллаһының илчесе һәм колы дип таныйм. Шәһадәт, свидетельствую. Бу беренче. Аннары аның артыннан килә биш вакыт намаз. Аннары аның артыннан килә зәкят, аның артыннан килә ураза, аның артыннан килә хаҗ. Менә бу хәзер баганалар тора. Бу әле ислам дине бөтенесеме бу? Ислам диненең бөтенесеме? Юк, бу әле нигезләре генә, җәмәгать. Хәзер уйлап карыйк әле. Без әле шушы нигезләрне дә әле үтәп бетермәгән. Шулай бит? Әле ислам дине хәзер аның өстендә тагын ислам дине. Анда бит әле тагын безнең бурычлар бар, вәҗипләр бар. Мәсәлән, тагын нинди фарызлар бар? Туганнар белән йөрешү нәрсә ул? Ул фарыз ул. Фарыз. Тәһарәт алу фарызмы? Фарыз. Э, гөсел алу фарыз. Фарыз гөселләр инде. Э, әти-әнине тыңлау, итагать итү, ул бит фарыз. Болар фарыз. Шушы фарызларны Аллаһ Тәгалә билгеләде ди, куйды ди. Фәлә тудайигуһа, аларны ди югалта күрмәгез ди. Ягъни игътибарсыз калдыра күрмәгез. Менә мәсәлән, биш вакыт намаз. Ну, фарыз белән фарызның да аермасы бар бит инде, әй бит. Мәсәлән, намазны э, иң беренче Аллаһ Тәгалә фарыз иткән. Мәсәлән, ураза өстенрәкме, әллә намазмы? Намаз өстенрәкме, садакамы? Намаз өстенрәк. Намазмы, хаҗмы? Намаз. Шуңа күрә җәмәгать э, иң беренче урында кайгыртырга тиешле э, адәм баласы, мөмин мөселман намазны. Иң мөһим. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Мәрьям сүрәсендә, шушы изге кешеләр, шушы пәйгамбәрләр артыннан ди, килде ди, икенче бер буын ди, поколение, әйме? Алар иң беренче эш итеп, ди, нәрсә дип әйтә, шушы хәдистә әйтелгән кебек, пәйгамбәребез бит әйткән, фәлә тудайигуһа, аларны югалта күрмәгез, дип. Иң беренче ди, намазны югалттылар, ди. Адагус-салата ди. Намазны ыргыттылар, намазны ташладылар да ди, үзләренең аннары нәфесләренә иярделәр ди. Нәфесләренә иярделәр. Нәфескә иярү ничек була ул, мәсәлән? Бер мисал. Һәрбер кеше сорау бирә. Дин буенча. Син аңа җавап бирәсең. Менә Коръәндә шулай, пәйгамбәр шулай әйткән, әйме? Хәзер ул кеше синең җавабың белән канәгатьләнми. Китә икенче хәзрәт янына. Бу хан нәрсә эзли бу? Әй, үзенә кирәк җавапны эзли бу. Сез ничек уйлыйсыз, табамы ул, юкмы үзенә кирәкне? Таба, таба әлбәттә. Табачак. Һәм аннары соң әйтәчәк, мин бер хәзрәттән ишеттем, ул минем әйткән сүзне нәкъ шулай мин әйткәнчә сөйләде дип әйтеп. Нәрсә аркасында бу? Намаз, иң беренче намазны ыргыттылар ди. Ваттабагу шәһват. Фәсәүфә ялкауна гайя ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Алар ди җәһәннәм белән ди очрашырлар ди. Намаз. Намазда беренче чиратта. Мәсәлән, хәзер карагыз. Биш вакыт намазны әйтик, кызганычка каршы күп кеше укымый. Ләкин Рамазан ае җиткәч, тәравихта күренәләр. Тәравих намазы укыйлар. Әлбәттә, боларга сүз әйтеп булмый инде. Теге шатланасың инде, тәравих намазына килгәннәр дип, әйеме? Ләкин дөресен генә әйткән вакытта тәравих намазы укый ул, ләкин җомгага килми. Җомгада юк. Аннары соң өйлә дә юк, икенде дә юк, акшам да юк, ястү дә юк, иртәнге дә, бернәрсә дә юк. Тәравихка йөри. Аллаһ Тәгалә тәравихларны кабул итәме, юкмы? Юк. Юк, чөнки бу беренчел түгел, первостепенный түгел. Тәравих намазы сөннәт бит ул. Фарыз түгел. Яки гаеткә киләләр. Гөселләнеп, әлбәттә, гаеткә киләләр, укып китәләр. Ләкин намазларны укымыйлар. Фарызны укымыйлар. Болар фарызны югалттылар. Фарыз югалгач, җәмәгать, калганнары юк дип санала. Яшерен батырын түгел. Мәсәлән, әйткәне бармы инде сезгә дә аны ул әйберне. Мәсәлән, алабыз бер савыт, чиләк дип алыйк инде. Чиләккә төрле әйбер салып була бит инде. Файдалы әйберләрне салабыз инде. Теге агулы әйберләр түгел. Анда булсын бәрәңге булсын, чөгендер булсын, бодай булсын, су булсын, сөт булсын, әйме. Ләкин аның төбе булмаса, алар бөтенесе төшә дә китә. Файдасыз. Менә бу фарыз ул җәмәгать нәрсә? Ул төбе. Ул төп. Ул основной әйбер. Шуның өчен э, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм фәлә тудаййигуһа ди. Аны э, югалта күрмәгез ди. Тырышыгыз. Намаз беренче чиратта фарыз намазны э, адәм баласы үтәргә тиеш. Менә бер случай була шушындый. Бер вакыйга Дагестанда булган бер хәл. Маршруткалар йөри бит инде, газель. Бер кеше газельгә утыра. Икенде белән ахшам арасы була инде ул. Бу барган вакытында намаз вакыты җитә, водительдән сорый, берәр мәчеткә туктыйк әле, берәр юл буена туктыйк әле, намазларны укырга кирәк ди. Бу водитель инде әллә нәрсә әйтми, теге менә ди, монда син генә түгел бит әле, монда пассажирлар бар ди. Бер генә дә христиан кешесе юк ди шушында. Бөтенесе Дагестан кешеләре, мөселманнар инде, этнический мөселманнар ди. Алар риза булса, мин туктыйм дип әйтте ди. Әйткән идем ди, шартлаган кебек булды ди бөтенесе. Сез фәлән, сез мөселманнар шундый, сез фанатиклар, сез ну, террористлар гына дип әйтмәде, аны, аны да әйткәннәрдер инде. Анда сез шундый, сез мондый э, дип төрле әллә нинди гаепләү сүзләре ишеттем ди шул вакытта ди. Мин ди уйладым да ди, болар хәзер рөхсәт бирмәделәр бит инде туктарга. Кая анда рөхсәт? Мин әйттем ди, мине төшереп кенә калдырыгыз дип әйттем ди. Бер юл буендагы мәчеттә намазның вакыты чыга хәзер. Мин нәрсә турында сөйлим? Фарыз турында бит. Югалтырга ярамый. Мине водитель ди төшереп калдырды юл буендагы ди мәчеткә ди. Үзләре киттеләр. Ул кайтып җитмәгән бит инде. Кайтып җитмәгән. Газельдагы бөтен пассажирлар мин моны бик каты сүккәннәр бит инде, намаз өчен туктарга кирәк дигәннәр. Бу хәзер керә, тәһарәт ала, намазны укый. Әле кыш көне була. Намазны укый. Чыга, хәзер бүтән нәрсә калмый инде попуткага. Бер машина утырта моны. Аллаһ Тәгалә җибәрә бит. Кешесен җибәрә. Барган вакытта күрәләр теге газель әйләнеп капланган тегендә. Һәм бөтенесе ни? Халәк булганнар. Күрәсез, Аллаһ Тәгаләгә күпме ислам диненә каршы, намазга каршы, мөселманга каршы күпме тел теш тидерделәр. Шулай бит. Һәм бу туктап, фарыз намазны үтәп, өстеннән төшерде, юлда да калмады һәм юлын дәвам итте. Һәм гыйбрәт күрсәтте Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сыный. Пәйгамбәребез э, саллаллаһу алейхи ва сәлләм шуңа күрә әйтә, "Фәлә тудаййуха" ди. Фарызларны югалта күрмәгез. Калдырмагыз ди. Ул намаз турында гына әйтми бит. Фарыз намазларны, фарыз гамәлләрне, фарыз гыйбадәтләрне үтәгез ди, өстегездән төшерегез ди. Ул Аллаһ Тәгалә йөкләгән йөк, җәмәгать. Безнең өстебездә. Уйларга ярамый. Фарызларны Аллаһ Тәгалә безгә йөкләгән мәшәкать өчен ди. Кайбер кешеләр уйлый, э, намазны, уразаны, зәкәтне, хаҗны бер мәшәкать дип. Менә мин ишеткәнем бар, җәмәгать, хәзер ураза турында ураза җитә бит инде. Ураза җиткән вакытта кайбер кешеләр менә куркып кайгырып утыралар. Мөселман кеше шатлана. Иманы зәгыйфь кеше кайгырып утыра, ул тотмыйм дими, ләкин ничек тотарбыз икән дип курка. Бу иманның зәгыйфьлеге, моны онытырга ярамый. Мәшәкать өчен бирмәдем ди сезгә динне ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Ул ди җиңеллек өчен сезгә ди. Ул Аллаһ Тәгаләгә кирәкми бит инде. Ул сиңа бәрәкәт китерә, сиңа уңышлар китерә. Ул йөкләмә, дөрес, йөкләмә. Өстеңә Аллаһ Тәгалә э, ни йөкләгән. Возложил анда обязанность, әйме? Э, синең өстеңдә. Ләкин бу кыйбатлы, бик кыйбатлы бер йөк. Менә мәсәлән, күз алдына китерегез әле. Бер мисал китерәм. Бер килограмм таш, мәсәлән, бик артык әйтмибез, бер килограмм таш. Яки әйтик, ярар, бер килограмм әз инде, улаймы? Бер килограмм әз. Бер чиләк таш күтәрәсез, ди, мәсәлән, бер чиләк таш. Икенче кулыгызда күз алдына китерегез, нәкъ шул күләмдә, ну, бер 10 килограмм, бер чиләк алтын. Кайсысын күтәреп бару җиңелрәк? Икесе дә бер үк. Уйлап карагыз әле. Ни өчен шушылай, җәмәгать? Кыйбатлы әйбер. Мин әле әйтер идем, әле арымыйсыз гына түгел, әле рәхәтлек бирә әле ул бер чиләк алтын күтәреп бару. Шулай бит инде, әйме? Бер чиләк алтын күтә... Әгәр берәрсе бир әле күтәреп барыйм әле, арыгансыңдыр инде дисә, бирмибез без аны, әйе бит. Шулай бит. Менә ул фарызны мин шушындый мисал уйла, уйладым. Менә бу мисал да э, без аңларга тиешлебез. Аллаһ Тәгалә безнең өстебезгә йөкләгән фарыз гамәл ул алтын ул ерунда ул, урыс әйтмешли. Алтын, хоть бриллиант булсын, бриллиант тагы да кыйбатрак бит инде, бер чиләк. Без аны бирмибез беркемгә дә. Югыйсә берсе э, намазга барган вакытта да шундый көлеп тә әйтәләр бит инде татар халкы арасында төрле кешеләр бар. Яра, минем өчен дә укып кайтты инде берсе. Шулай бит. Минем өчен дә укы, шунда бар. Авызын ерган инде ул. Мәгънәсен белми, дәрәҗәсен белми, диннең, намазның кадерен белми. Ул җәмәгать, ул шундый кыйбатлы әйбер. Менә шуның өчен э, мөселман кеше намаз җиткән вакытта да ул аның анырга шундый зур бер ни килә, Аллаһ Тәгаләдән посылка килә. Алтын, бриллиант шикелле. Ул аны шатланып көтеп торырга тиеш. Менә намаз вакыты җитә дип. Кайберәүләр әйтә, менә бигрәк тә хәзерге вакытта өйлә җитте, инде тагын икенде дә җитте, укып бетереп булмый инде, аннары ахшам җитә инде, тагын шушындый уйланырга мәшәкать авыр. Ләкин ул җәмәгать шатланырга тиеш. Анырга посылка өстенә тагы посылка килә. Әле бит син белмисең, хәзер шушы намазны укыдың да, әле син тагын икенче намазны син җиткерә аласыңмы, юкмы? Анысын син белмисең. Шуңа күрә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям ничек дип әйтә? Саллу салатал муадди ди. Онытылган бер сөннәт бар. Аны имамнар кайвакытта теге әйтәләр, кайвакытта әйтмиләр, инде күбесенчә әйтмиләр. Ахыргы намаз шикелле укыгыз дип әйткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ахыргы намаз шикелле. Менә җәмәгать әле Бу шушы йөк, шушыны күтәреп барасың, әйме? Әле бит гел-гел түгел, аның үзенең вакыты бар бит. Һәм без аны шатлана-шатлана күтәрергә тиешлебез. Һәм әйткәнемчә, аны күтәреп барган вакытта әле армыйсың гына түгел, синең күңелеңә җылылык кертә әле ул. Кара әле минем нихәтле байлык дип, әйме? Кара әле ди, мин нихәтле бай байыдым дип бит инде, әйме? Һәм син аны мөмкин кадәр әле яшерәсең, аннарсың, күрмәсеннәр иде дип. Аны алып кайтып җиткергәч, аннарсың, ул синең сиңа ул арытмый, җәмәгать. Ул артырга тиешле түгел. Шуның өчен фарызлар алар шушындый зур бер, олы бер бүләк Аллаһ Тәгаләдән. Мөселманнар ни өчен шатландылар намазга? Намазга шатландылар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм Миграҗдан кайткач, Аллаһ Тәгалә э, аның өммәтенә 5 вакыт намазны фарыз итте. 50 вакыт иде бит инде баштан. 50 вакыт иде. Э, аннары соң 5 вакытка калдырды бит инде. Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән кыскартты намазны. Ягъни бу намазларны һәм бу биш вакыт намазларны, Рамазан аендагы уразаны, зәкәтне, хаҗны, тәһарәт алуны, госел алуны, һәм башка безнең өстебездә булган фарызлар, алар Аллаһ Тәгаләнең бүләге дип кабул итәргә кирәк. Әгәр дә менә без моны аңласак, э, аның кадерен белгән булабыз инде. Аллаһ Тәгаләнең кадерен белгән булабыз. Һәм без җәмәгать, шуны әйтәсем килә, шушы фарызларга шушы фарызларны үти алганыбызга шатланырга тиешлебез. Менә карагыз әле, җәмәгать. Сез ишеткәнегез бармы? Коръәндә Аллаһ Тәгалә мал өчен шатланырга кушамы? Юк. Шөкер итәргә куша улаймы? Шөкер итәргә куша. Хатынга, балаларга, өйгә, акчага, малга, терлеккә, игенлекләргә, яхшы киемнәргә, башкалар кирәкле әйберләр бит инде. Шатланыгыз монарга дими. Шөкер итегез ди. Ләкин нәрсәгә шатланыгыз ди? Карагыз, җәмәгать, э, Юнус сүрәсендә, әйме, 57 һәм 58 нче аятларын карарсыз. Мин аны сезгә хәзер укып бирәм. Аның мәгънәсе э, мәгънәсе шундый көчле. Аллаһ Тәгалә шушы 58 нче аяттә Аллаһ Тәгалә әмер итә шатланырга. Шатланыгыз ди. Я аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я әйюһән насу, эй кешеләр, кад җаәткум мәүгыйзатун мин раббикум. Сезгә Аллаһ Тәгаләдән үгет, нәсихәт, вәгазь килде ди, вәгазь. Нәрсә ул? Коръән. Ә Коръәндә бит җәмәгать бөтен нәрсә. Фарыз да бар анда, Харамнардан тыелу да бар, бөтен нәрсә. Шушы вәгазь килде ди. Мәүгыйзатун мин раббикум. Сезнең Раббыгыз Аллаһ Тәгаләдән вәгазь килде ди. Аннары нәрсә килде ди? Вә шифаун лима фис судур. Сезнең ди күкрәкләрегез эчендәге әгъзага, йөрәккә ди шифа буларак килде ди. Шифа. Бу бөтен күңелдәге чирләрдән шифа. Ягъни исцеление, терелтү. Шифа'у лима фис судур. Ва һудан. Ва һудан. Туры юл. Ва рахматун. Аллаһның рәхмәте ди. Күрәсез, шушы әгәр дә Аллаһ Тәгалә әмер итте, бу рәхмәт, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Әмер итте. Безне мәшәкатьле итәр өчен, безне кысар өчен, безне арытып бетерер өчен, э, тир түксеннәр өчен түгел, безне рәхәтләнсеннәр дип биргән Аллаһ Тәгалә шушы фарызларны. Рахмәтун лил муъминин ди. Кемнәргә ләкин? Муъминнәргә. Ышанучыларга, муъминнәргә. 50 бу булды 57 нче аят. 58 нче дә нәрсә дип әйтә? Кул, эй Мухаммәд пигамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, әйт ди. Би фадлиллаһи ва би рахмәтихи. Бу нәрсә өчен булды сезгә ди? Ни сәбәпле булды ди? Кул би фадлиллаһи, Аллаһ Тәгаләнең фазлы һәм рәхмәте аркасында. Фадл ул җәмәгать нәрсә? Аллаһ Тәгаләнең гел э, нигъмәте гел артып кала, шулай бит? Менә шушы нигъмәте һәм рәхмәте аркасында ди сезгә Аллаһ Тәгалә шушыны бирде ди. Шушы фарызларны үтәүне, тыйганнарыннан тыелуны рәхмәте белән ди. Вәләүлә фадлуллаһи алейкум ва рахмәтүһү ләкунтум минәл хасирин. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә әйтә, сезгә ди Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булмаса ди, сез ди хәсрәттә калучылардан булыр идегез ди. Бу рәхмәт. Шуның өчен мөселман кеше шатланып кабул итәргә тиеш. Кул би фадлиллаһи ва би рахмәтихи. Менә, җәмәгать, килеп җиттек. Фәбизалика фәльяфраху. Менә шушының белән ди шатлансыннар. Менә шуңа шатлансыннар ди. Коръәнгә шатлансыннар. Дингә шатлансыннар. Хуа хайрун мимма яҗмәгун. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул алар җыйган, дөньяда җыйган бөтен әйбердән хәерлерәк ди аларга. Менә җәмәгать, безнең дөньядагы бөтен әйбер дөньяда кала. Яхшы өйләр, яхшы машиналар, акчаларыбыз. Кем качан, кем алданрак, кем, кем соңрак китә инде бу дөньядан. Шулай бит. Бөтен якыннарың, бөтен дусларың, әти-әниең төрлечә килеп чыгарга мөмкин. Туганнарың да үзләре Сине ярата торган кешеләр үзләре калдырып китәләр сине шушында. Шулай бит инде. Хакыйкать бу, хакыйкать. Ярата торган ирең, ярата торган хатының, ярата торган балаларың, туганнарың бөтенесе сине калдыралар да китәләр шушында. Бер бүлмәле квартирада. Сине шатландыра торган әйбер шушы вакытта нәрсә? Шул гамәлләрең генә. Гамәл. Ахирәт көнендә, ахирәт көнендә мәетләр терелеп чыга торган вакытларда тагын синең яныңа шушы укыган намазларың, уразаларың, зәкәтләрең, хаҗларың, әйткән тәсбихларың, зикерләрең, биргән садакаларың һәм башка изгелекләрең килә. Менә, менә шатланырга кирәк нәрсәгә. Әлхәмдүлилләһ, без мөселманнар. Кылган гамәлләребез бар. Менә шуңа күрә җәмәгать шатланырга тиешлебез. Менә бу җәмәгать әле бу дүртенче шушы дүрт әйбернең әле беренчесе турында гына сөйлибез. Фарыз хакында. Димәк, бу язырга кирәк инде, җәмәгать, без шатланырга тиешлебез шушы фарыз гамәлләр өчен. Аллаһ Тәгалә безгә үзенең рәхмәте итеп биргән шушы фарызлар өчен шатланырга тиешлебез. Әнә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтә, уйлап карагыз, бу безне уйландырырга мәҗбүр, уйланырга мәҗбүр итәргә тиеш. Ракаатәйл фәҗри хайру минәд дөнья ва ма фиһа ди. Иртәнге намазның ди ике рәкәгать сөннәте, фарызы түгел. Фарыз түгел турында сүз бармый. Иртәнге намазның, без бит инде ике рәкәгать сөннәт укыйбыз баштан, шулай бит. Ике рәкәгать сөннәте дөньядан ди, менә дөньяда. Һәм дөньядагы булган бөтен нигъмәт, бөтен байлыклардан хәерлерәк ди. Ике рәкәгать сөннәт. Ә фарызы нинди аның, җәмәгать? Уйлап карагыз әле. Ике рәкәгать сөннәт. Ул әле шундый тиз генә укый торган булган ике рәкәгать сөннәтне, җиңел генә. Беренче рәкәгатьтә Кәфирун, икенче рәкәгатьтә э, Ихлас сүрәсен. Шулай укып, э, тиз генә укый торган булган. Ну, шушы хәерле ди, дөньядагы бөтен әйбергә караганда. Уйлап, исәпләп карагыз әле, дөньяда нинди генә байлыклар юк, әйме? Ис китмәле. Һәм менә шушы ике рәкәгать сөннәт бөтен байлыктан, дөньядан ди, һәм бөтен дөньядагы бөтен байлыктан хәерлерәк ди. Бу сөннәт, ә фарызы? Хәтта җәмәгать ике рәкәгать сөннәтне сезне хәдистә ялгышмасам әгәр дә артыгыздан атлы гаскәр белән кусалар да ди, калдырмагыз дигән. Пәйгамбәребез аны саллаллаһу алейһи вәсәлләм сәфәрдә вакытта да калдырмаган, өйдә вакытта да калдырмаган. Иртәнге намазның сөннәте хакында сүз бар. Кабатлап әйтәм, бу сөннәт, фарыз түгел, ә иртәнге намазның үзе хакында нәрсә әйтә алабыз? Бөтенләй күз алдына китереп булмый, җәмәгать. Ә кешеләр шушынырга, шушы фарызга игътибар итмиләр, игътибарлары җәмәгать бик э, җитеп бетми. Бу инде кызганыч җәмәгать. Нәрсә аркасында, аны белдек инде баягы мисалдан, кадерен белмәгәнгә күрә. Мәсәлән, э, анда теге урманда яши торган кыргый халыкка теге бар бит инде төрле папуаслар, ниләр. Аларга алтынны бирсәң, нәрсә эшли ул? Папуаслардан? Аңламыйм. Ул аны аңламый. Әйе, шатланмый. Ул кирәкми. Аларга әллә таш ул, әллә нәрсә. Яки аларга долларлар бир. Бер чемоданы белән. О, файдасы юк. Ул аны бәлки учак ыргытырга мөмкин. Әй, яхшы булды әле бу учак кабызырга әйбәт икән дип, әйме? Кадерен белми ул. Шуның шикелле җәмәгать э, мөселманнар арасында да намазның кадерен белмәүчеләр бар. Ул авырлык дип кабул итәләр аны. Ул авырлык түгел, ул җиңеллек, киресенчә. Һәм фарыз турында тагын нәрсә әйтәсем килә? Э, ул Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган иң беренче чиратта тора торган әйбер, иң беренче әйбер. Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган. Моның турында дәлил бар. Э, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм китерде э, Аллаһ Тәгаләнең әйткән сүзен, ул хадис кудси хадис. Кудси хадис нәрсә ул? Аллаһ Тәгаләнең әйткән сүзе. Коръәндә юк ул, ләкин Аллаһ Тәгаләдән риваять кыла пәйгамбәребез үзе саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Ничек дип әйтә ул хәдиснең башында? Ма тәкарраба иләйя абди би шәйин ахабба иләйя Мимма ифтаратту алейхи ди. Минем бәндәм ди. Карагыз, ничек дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Минем бәндәм ди. Абди дигән сүзне Аллаһ Тәгалә яраткан кешесен әйтә. Абди, бәндәм. Раб мой. Әйе, колым. Минем бәндәм. Яратканга күрә әйтә. Минем бәндәм ди, миңа ди, мин анарга фарыз иткән әйберләргә караганда да яхшырак, сөеклерәк рәвештә бүтән нәрсә белән һич якынаймый, ди. Аңлата алдыммы, юкмы? Так, фарыз белән генә инде. Әйе. Минем бәндәм, мин анарга фарыз иткән гамәлләргә караганда, ди. Гамәлләрдән дә хәерлерәк, сөеклерәк рәвештә бүтән бер нәрсә белән дә, ди, якыная алмый, ди. Әгәр дә фарызларны үтәмәсә, адәм баласы бүтән нәрсә белән якыная алмый Аллаһ Тәгаләгә. Мәсәлән, әйтик, Рамазан ае уразасы. Килеп җитә дә, анда төрле сәбәпләр таба инде ул. Эссе ди, көннәр озын ди, эшем авыр ди һәм башка сәбәпләр таба. Әйтик, хәзер Гашура уразасы бар. Беләбез бит инде Гашура уразасы. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм тоткан ураза. Бер еллык хата гөнаһларыңны Аллаһ Тәгалә гафу итә. Итүен өметләнәм дигән. Өметләнәм ди. Аннары Гарәфә көн уразасы бар. 2 еллык хата гөнаһларны кичерүен өметләнәм ди. Хәзер әйтик, бер кеше Гарәфәдә ураза тота. Хадисне ишетә дә, гөнаһлардан котылырга тели. Кечкенә гөнаһлар турында сүз бара инде, зур гөнаһлар турында түгел. Гашура көнендә ураза тота. Айда, айның уртасында тота торган өч көн ураза бар. Ишетә ул хадисләрне, бик файдалы икән, научный фактлар белән хәзер тикшерә дә, кешенең организмы өчен бик кулай, бик файдалы ураза, бу медицина ягыннан кешенең организм чистарту өчен. Өч көн. Боларны да тота. Әйтик, дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрендә тота. Ләкин Рамазан ае килеп җитте, Рамазан аенда ураза тотмый. Теге уразалар кабул буламы аның, юкмы? Берничек тә булмый. Шуның өчен бу беренче Рамазан аендагы ураза ул фарыз. Ә калганнары сөннәт. Калганнары сөннәт. Менә син әгәр дә шушыларны аңласаң, мөмин мөселман шушыларны аңласа, ул инде җәмәгать шушы фарызларның, шушы нигъмәтләрнең кадерен белә башлаячак иншалла. Фәлә тудайгуха югалтмагыз ди шушы фарызларны ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Кадерен белегез дигәнне аңлата. Кадерен белергә кирәк шушы фарызларны. Һәм инде шушыларны аңлагач хәзер мөмин мөселман бу гамәл фарыз дип әйткәнне ишеткәч, ул инде нинди генә булмасын, шушы фарызларны үтәргә кирәк икәнлеген аңларга һәм кадерен белергә тиешле. Нинди генә фарыз булса да. Фарыз дигән сүзне ишеткәч. Ва хадда худудан икенчесе. Ва хадда худудан фала тагтадуха. Һәм ул ди чикләрне сызды ди. Чик ул граница. Граница установил границы. Фала тагтадуха һәм ул чикләрне узмагыз. Не переступайте. Менә чик бу якка үтмәгез ди. Ягъни монда харам әйберләр турында сүз бара инде. Харам әйберләр генә турында түгел, хәтта фарыз әйберләр. Мәсәлән, чикләрне куйды. Мәсәлән, куйган чик, дүрт рәкәгать фарыз дип, әйме? Шулай, дүрт рәкәгать дигән чик ул. Әгәр дә ха, тукта әле, дүрт рәкәгать кенә мине, вакытым бар бит монда. Дүрт урынына алтын укыйм диясең дә, укыйсың. Бу була нәрсә? Чиктән чыгу була. Аңладыгызмы? Бу намаз кабул булмый. Моны киредән укырга кирәк була хәзер. Әгәр шулай укысаң һәм бүтән укымасаң, гөнаһлы буласың. Чик 30 көн килә Рамазан ае. Тукта әле, минем хәлем бар, миңа әйбәт кенә булып китте әле бу ай буе ураза, тагын өстим әле мин дип әйтеп, ярар, гаит кенә тотмый, гаиттән соң тагын ни, тагын өстим. Шәүвәл ае турында түгел, түгел, тагын тотам әле мин ди. Өстәп, Рамазан аен өсти. Бу чиктән чыкты. Чиктән чыгуга керә. Шулай ук, мәсәлән, исерткеч эчү. Аллаһ Тәгалә бу якка куйган нинди генә эчемлекләр юк. Хәләл. Күпме хәләл булган эчемлекләр дөньяда? Иге-чиге юк, шулай бит. Саф чишмә суларымы, төрле эчемлекләрме, җимеш суларымы, кофеме, чәйме, сөтме һәм башкалар. Бик күп. Бу якка куйган, чикны сызган да, бу якка эчемлекләр куйган, монда исерткечләр. Бу инде монда моннан чыктың икән, хәзер син чикне боздың. Нәрсә дип әйтә шуның өчен? Фәлә тәгътәдүһә, аны атлап уза күрмәгез, аша уза күрмәгез ди. Коръәндә шундый аят бар тагын. Фәлә чикләр турында сөйләгән вакытта болай дип әйтә. Фәлә тәкърабуһа, аларга якын килә күрмәгез ди. Бөтенләй ни өчен якын килә күрмәгез ди. Әгәр дә якын килдең икән, син ха якын килгәч, аның я исен тоясың, я үзен күрәсең. Сине кызыктыра да, сине әсир итә ул. Әсир итә һәм син шушы тозакка эләгергә мөмкинсең. Якын килмәгез ди шуның өчен. Димәк, чикләрне белдек. Мәсәлән, зина. Зинага якын бармагыз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Чик куйган. Зинага бармас өчен чик. Менә нишләргә? Һә, бер кызны ошаттың. Нишләргә? Ул кызга өйләнер өчен, үзеңнеке итәр өчен барасың әтисе янына. Әтисе рөхсәт бирсә, һә, никах була. Никахта шаһитлар кирәк, әтисенең ризалыгы кирәк, мәһәр кирәк, теге кызлар, кыз белән егетнең ризалыгы кирәк. Менә шушы шартларны үтәп, менә хәзер син шушы хәләл рәвештә кызны үзеңнеке итәсең. Әгәр дә син шушы Аллаһ Тәгалә сызган сызыкны, юк, баштан әтисенә хәбәр итмибез, баштан йөрик әле, баштан очрашыйк, кочакланышыйк, үбешик, йөрик бергәләшеп, аннары гына, ахырдан гына әле анарга барып җитсә ярый, никахка. Болар хәзер бу әле бит теге зинаның теге төрләренә хәзер болар керештеләр, шулай бит? Бу зина дип әйтеп булмый әле. Зинаның сәбәпләренә керештеләр. Хәзер болар нәрсә эшләр? Чиктән чыктылар, шулай бит? Чик. Чикне бозмагыз ди. Чикне боздың икән, инде хәзер зинага кердең, зинадан анда менә әгәр киноларны карасаң да, бөтен әйбер менә шушы зинаның проблема, бөтенесе зинадан. Чикне бозудан. Чик, чик булырга тиешле. Аллаһ Тәгалә чикне куйган. Бөтен нәрсәнең чиге бар. Менә өстәлнең дә менә чиге бар, илнең дә границасы бар, чиге бар. Мәктәпнең территориясе, мәсәлән, бакчаның чиге менә монда тотып куйган койма. Монда син менә, мәсәлән, үзеңнең бакчаңда теләсә нәрсә утырт яки утыртмаймы. Үс, үстер, бөтен көчеңне куй шушында, син ирекле. Ләкин менә монда койма, бәлки күренеп тә тора торгандыр синең күршеңнең андагы җиләк-җимешләре, анда аның каралты курасында күркәләре, тавыклары анда бик симез, әй бит. Ләкин син аны кереп, аннан алып чыга аласыңмы, юкмы? Бу бит чик, мондагы чик куйган. Чик дигәч, кайбер кешегә әйтәсең, болай ярамый, болай эшләмә дип әйтәсең анарга. Син чикне бозасың, син харамны эшлисең. Дип, нәрсә дип әйтәләр алар, җавап бирәләр. Урысча әйтәм инде. Не лезь в мою жизнь, әйме. Это моя жизнь. Как хочу, так и одеваюсь. Как хочу, так и живу. Я свободный гражданин свободной страны. Бу җәмәгать нәрсә? Бу ирек дип атала. Бу ирек түгел. Бу чиктән чыгу дип атала. Син, син ирекле үз бакчаңда йөрергә, үз бакчаңда утыртырга, үз бакчаңда эшләргә. Ләкин кешенең бакчасына кереп, Аннан бит син алырга ирекле түгел, шулай бит инде. Менә шуның өчен сызган Аллаһ Тәгалә. Шуны аңларга тиешле адәм баласы. Мин ирекле дип әйтеп түгел. Ирек белән мине бутарга ярамый. Менә бер акыллы кеше әйтте, телевизорда мин аны тыңладым. Андый сүзләрне хәтердә калдырырга кирәк. Не надо путать ди, свободу ди, с вседозволенностью. Дөресме юкмы? Нәрсә теләсәң шуны эшләргә ярый дип аңламагыз ди ирекне. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә сызган сызыктан чыгу ул инде син үз-үзеңә, димәк, куркыныч китерәсең дигән сүз. Чикне бозгач та бит, я сине атырга мөмкиннәр, яки кулга алып төрмәгә ябарга мөмкиннәр. Шулай бит. Бөтен җирдә чик бар. Машинага утырып чыгып китәсең, син инде хәзер син ирекле, менә син болай җәяүле йөргәндә ирекле. Машинага утырдың, шундук чик. Иң беренче чиратта нәрсә эшләргә тиеш? Ремениңне куй. Мин свободный дип әйтеп кара әле, гаишник туктатса инде. Бәйләнмә миңа дип. Яки анда башка тәртипләрне бозсаң, исерек килеш, мәсәлән, анда эчкән килеш мин ирекле дип, бу инде теге мөселманнарга кагылмый инде, әлбәттә, мөселманнар бөтенләй эчми ул. Руль артында да, башка җирдә дә. Чыгып китәсең, юлда чик, әнә бездә дә асфальт җәйделәр, юл кырыена китереп куйдылар, шундук ограничениеләр. Шулай бит. Юлда барасың, монда туктарга ярамый. Монда бөтенләй машинаны куярга ярамый. Монда стоп, монда светофор, монда узарга ярамый һәм башкалар. Чик, гел чик. Аллаһ Тәгалә дә шушы чикне бозып кешеләр бәхетсез булмасыннар өчен дип әйтеп чикләрне куйган. Шуңа күрә әйтергә ярамый. Менә шушы мисалларны китереп аңлатыгыз инде ул кешеләргә, бәлки сез дә шушылай очраша торгансыздыр инде кешеләр белән, шундый сүзләр дә ишетә торгансыздыр бәлки, мин ирекле кеше ничек теләсәм шулай яшим дип әйтүчеләр бармы, юкмы? Алар күп, әйе. Шуңа күрә мондый мисалларны китерергә кирәк. Аллаһ Тәгалә бит инде куйган, менә Коръән, ул рәхмәт, ул инструкция. Әгәр дә син берәр стиральный машинаны алып, китабын алып укымасаң, шушы китабы буенча аны эшләтмәсәң, бәлки син аны укымаска да можешь ул китапны. Ләкин эшләтә белеп, үзенең җае белән, тәртибе белән эшләтсәң, ул сиңа озак хезмәт итәчәк, шулай бит? Ләкин әгәр дә теләсә ничек бар баскаласаң, боргаласаң, дөрес порошок салмасаң, дөрес режимга куймасаң, анда әйтик инде тагын заземлениелар бар, заземлениеларын куймасаң, шулай бит? Бөтенесе тәртибе бар. Ул сиңа нәрсә китерә? Файда урынына борчу, мәшәкать, кайгы-хәсрәт, хәтта пожар да китереп чыгарырга мөмкин. Менә тормышыбызда шушындый әйберләр булмасын өчен Аллаһ Тәгалә куйган шушындый чикләрне. Һәрбер әйбернең коробка белән алып кайтасың әйберне. Шундук китабы килеп чыга. Кечкенә генә булса да, хәтта теге бәрәңге агулый торган, жукларны агулый торган кечкенә генә флаконга да язган булалар, ничек нәрсәләр, бөтен инструкциясе. Анда борын битлеген кияргә, специальный перчатка кияргә, киемнәрен кияргә, нинди погодада сиптерергә, әйме, шулаймы? Безветренная погода дигән, опрыскивать дигән, кич белән яки дигән, кояш кыздырган вакытта димәгән, яңгыр яуганда димәгән, бөтенесенең ни бар, чиге, чикләмәсе бар, бөтен әйбернең. Шуның өчен адәм баласы бәхетле булсын өчен шушы чикләрдән чыкмаска тиешле. Аллаһ субханаху ва тааля безгә һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы гыйлемнәр бирсә иде. Без шушының икесен бүген уздык. Безнең вакытыбыз инде бетте. Икенче дәрестә иншалла моны дәвам итеп тәмамларбыз да, бәлки вакыт калса аннары соң күчәрбез икенчесенә, 31-нчесенә иншалла. Сез ризамы шуларга? Аллаһ субханаху ва тааля һәр барчаларыбызга да киләсе дәресләрдә очрашырга насыйп итсен. Безне караучыларга да Аллаһның рәхмәте булсын, Аллаһ Тәгалә риза булсын, файдалы гыйлемнәр бирсен барыбызга да. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.